Я не зря чья вышел Коран. Эх, халифе, бірінші, екінші, һәм алтыншы нықта қылды. Сіз көрген күштер язасы солдан оңға, ә біз енді язабыз оңнан солға. Агузу биллахи мина шайтан ражим. Рамазан айында нешілер? Роберт, сен күштен аш. Ассаламу алейкум, хүрмәтле дин кардәшләр, мөхтәрәм дин кардәшләр. Без Рамазан 2023 циклына нәтиҗә ясыйбыз, әйме? Йомгаклау, безнең бүген йомгаклау чыгарылышы булачак, әйме? Бишет сугабыз. Әйе, бишет куя, мөһр. Мөһр сугабыз, сугабыз дигәндә, Рафис хәзрәт, менә карале, ярдәм ул бит мәсҗид белән генә шикләнми, әйме? Монда бит тагын тирнәкләнү үзәге дә бар, шулай бит, әйме? Әлбәттә, син аны күргән юкмы әллә? Мин күргәнем бар, ләкин тамашачы менә күрсен әле. Син безгә кичкенә генә экскурсия үткәр әле зинһар өчен. Киттек, менә ул как раз ураза гаетенә шундый менә кичкенә генә бүләк тә булыр, әйме? Киттек, киттек. İki tilde aytalar, hem indi mundan görəsən ana kirilitsa da yazılğan olsa, mundan da Braille sistemasi boyunca yazılğan. Əlbəttə bizdən Braille sistemasi boyunca kullanğan kişilər bir kub, mundan bizdən tırnaqlandırı üzəginə 60-qa qədər kişilər kilə, demək indi 30 irad, 30 qatın qız. Ə biz sizni hazır tırnaqlandırı üzəginə, indi bu işikkən kirib tırnaqlandırı üzəginə ləqəbi sərəxim digiz. Туғандар, мында біздің сары тіс бар, оң яқтан, сол яқтан, һәм инде менә шундый, деп әйтегенде, тытынып йөри торган поручни, шулай бит, тытқышлар, шул тытқышлардан алар тытынып баралар, һәм инде аяклары белән сизеп, бер ягы сары булса, икенче ягы сыры, шулай бит, һәм инде шуларны айыралар, күрү сәләте зағиф булган кешеләр, ә инде күрмәүчеләр өчен бу төрле фактуралар, берсе нитеп тора дип әйтегенде шуып тора торган, икенчесе берсе шума, икенчесе шадра. Кытыршы шундый. Безнең шадра дип әйтәләр, дөресме? Икесе дә дөрес булса да. Һәм инде мәсәлән, нигә җиткәч, менә бу җиргә җиткәч, алар бу якка күчеп, менә безнең компьютер классына килеп җитәләр дә. И компьютерный класс. Да, тыңлап. Компьютерный класс. Компьютер сыныфына керәбез, рәхим итегез. Әйдәгез. Туганнар, монда безнең уку сыныфы белән компьютер сыныфы бер урында. Һәм инде безнең син монда төшерәсең? Төшерә, төшерә. Он страйк читаем дип язган карал. Агуз биллях мина шайтан ражим. Рамазан айында нишләр? Без сезнең белән Брайль шрифтына кайткач, әлбәттә Брайль исемендәге кешебез шәхесбез. Анда фотода безнең бар. Һәм инде ул 6 яшендә күзен югалта, остаханәдә әтисе аның итекче була, һәм инде итек теккән вакытта шулай без белән куллана, шул без белән күзенә күзен җәрәхәтләнә дә, аннан соң инде тулысынча сукырая. Ул вакытта ул заманда булган кулланылган методиклар белән укырга аның ние финанс ягыннан дип әйтегенде мәдди яктан мөмкинчелеге булмый, һәм инде ул үзе өчен яңа бер шрифт нитеп уйлап чыгара. Һәм инде Брайль шрифты ул 6 нуктадан тора. Менә безнең монда шәкертләребез нукталарын ясап нитәләр, язырга өйрәнәләр. Һәм инде менә бу безнең макет, ул бер хәрефнең Брайль шрифтының бер нинең макеты, бер хәрефнең макеты. Һәм инде менә бүтән ниләрнең нукталарын алсаң, бернең генә калдырсаң, бу А хәрефе була, булай Б хәрефе була, булай итеп калдырсаң В хәрефе була. Менә инде урыс алфавитын менә монда рәхим итеп күрсәтеп алыгыз әле безгә. Бу Фанис хәзрәт, Фанис хәзрәт нәкъ Луи Брайль кебек 6 яшендә шулай күзсез кала. Ләкин аның сәбәбе башка, аның зрительный нерв нителеп кала да. Күз нервы кысылды. Күз нервы кысылды, әйе. Әйе, шуннан инде мен күрмәй калдым. Менә безнең компьютерларыбыз ике төрле җайланма белән кулланыла. Беренчесе атала программа JAWS дип, ә икенче мөмкинлек ул атала Брайлевский дисплей дейіп. Неше кейті біршілерінен бұлар барса да. Мәселен, орысша язабыз «Привет, как дела?» дейіп, айма Рафис Хадрат дейіп. Запить пробел. Р-А-Ф-И пробел. А-Р-Р-З-Р-А-Т. Запить пробел. Я пробел. Р-А. Вопросительный знак. Привет, Рафис Хадрат. Как у тебя дела? Менә шулай дип сөйләп чыга. Монда язасым килә икән. Рафис Хадрат дип болай язабыз. Р А Д Д Ф И пробел. А И И З Р А Т. Менә шулай Рафис Хадрат. Һәм менә менә монда укыйбыз. Рафис Хадрат дип. Ә шушы алты нокта арасында системаны да өйрәнәбез. Ничек иттереп? Менә мәсәлән, мин Татар хәрефләрдә керсен өчен Зөһрә дигән исемне язасым килә. Менә болай Зөһрәфе. Беренче, өченче, бишенче, алтынчы хәреф.
nokta. Mesela ı harfi birinci, ikinci hem altıncı nokta kaldı. H harfi birinci, ikinci, üçüncü, altıncı nokta. R harfi birinci, ikinci, üçüncü, beşinci. E harfi üçüncü, dörtüncü, beşinci noktalar. Şöyle deyip Zıhra isimini yazıp çıktık. Siz kurgan kuşlar yazası soldan onga. Ha biz indi yazabız ondan solga. Neşe gidip üçlene? Z. R. Hem indi ında bilgisi koyuq. E ondan solga yazdık da mene abla edip noktalar bilen Zıhra deyip soldan onga okuyuz. Hani siz hazır etene biz kurabız artıqızda. Şaşkalar mı? Şaşkın siz şaşkada, şaşkı tabi yesiz mi bunda? Ayı, mene ol dersen de bizden mahsus şaşkalar. Hadir alaptığında da silap gitem. Ayı, mesela mene alabız iki türlü figurusun. Birisi onun mene on kolumda kara figuru. Ol tolu kiliştire, mene bısının kırıyı kaymalı. Mene şuşu kaymalar arkasında biz indi kara mı ak mı tisikeni bile alabız. Hamide oynağan vaqtda mana bunda ko'rasiz, shu shunday shiqirli-shiqirli deb yasalgan. Mana shiqirlar bo'yicha yeru. Robert namoz qilarmi? Endi namozga bo'linik. Bo'linik. Hamide namozni tamomlagach, biz sizning bilan mana bu massaj bo'lmasiga keldik. Ulda bo'lsa bunda turli nilar bor, mumkinchiliklar bor. Nugabes karavatlari, hamide mana bunday o'rindiqlar, o'tirg'ichlar, massajerlar endi bular. Massajni kreslo deb aytamiz biz rus tilida. Ekskursiyalarni davom etamiz. Bunda bizning turli zo'r shaxslar, buyuk shaxslar kim kelgan bizning masjidga ham o'zlarining odzivlarini qoldirganlar. Bunda chet el kishilari ham endi shular bizning yaqinda yashagan endi bunda Ilsur Ismetshin, Rustam Nurgalich Minixanov, Mitimir Shaymiyev asllarning asllari. Bunda biz endi bunda biz sizning bibliotekaga kirabiz. Ham endi eng birinchi kursk narsaga tusha, unda bo'lsa mana bu Kalam Sharif degan kitobqa, unda bo'lsa ochiq formada mana bunda ko'rsatilgan bu rus tilinda ham tatar tilinda Kalam Sharif bor. Ham endi biz ularni bostirabiz o'zimizning tipografiyada. Bizning ostagi etajda mana bu tipografiya bor. Tipografiya shular endi Brail shrifti bo'yicha basila. Biz big kub kitoblar, big kub kitoblar, dini kitoblar bostirabiz. Bu endi mana bu rus tilinda. Ham endi bizning kurslar tamomlanuvga bizning reabilitantlarga mana bu kinolarni, kitoblarni biz endi bo'lak etib beramiz. Bunda bizning zo'raytu mumkinchiliklar bor. Kelingiz ko'rsatam. Bunda maksimalni 32 ga tapqir nini zoomni zo'raytib bola. Ham endi big jayli tislarda shulay olisha. Mana qarangiz, bunda bor. Mana shunday tis. Mündi tis, nindi kişiye, nindi tiske kaylarga, kararga jayılarak, şul tisini özü için saylıydı. Eğitim boyunca zor aytırga bula nıgıydım. Bu indi mikroskop sımak. Bu jihaz, deyip etkinde, bizden naşar kuruşu kişiler için, kuru salatı zayıf bulan kişiler için bir yerdem ete. Lupa aşağıda kuru almaylar, kuzlik de alarga yerdem etmeyim. Bu jihaz bir tane kullanıp, Arap tillerin, hem de şulayok Tatar tillerin, başka tillerini okuy alalar. Bizning bizning aytuvim bo'yicha undan ortiq tilni endi mumkinchiliklari chekli kishilar bunda ishli o'zlari ishin tegi ish haqinda olalar albatta ham shulay realizatsiya degan so'zni tatarchancha bo'ladi. Shulay deb ayt. O'zini realizatsiyani tabalar o'zlari ishin o'zlari bunda tabalar albatta bu big muhim. Rafiz Hazrat mana shu bunda bit Tatarstandan g'ana tugul bitaymi bunda bit. Tirli tibaklardan kelalar shuning uchun endi bizning silashuv tillarida qay bir vaqtda tatarcha g'ana bilmay urusha silashamiz. Tirli tibaklar aytib bitirlik tugul Moskva uyaqlari da Tambov, Kavkaz bitin yerlardan kelalar bik yaratib çünkü mındı uzak birden bir. Bu uzakta biz Rus Brailin, Tatarın Brailin irene alabız da haminde en mühim oldu bulsa mında Arap Brailin irene alabız. Robert Hazret, Robert abi biz sizden bilen gameli sanat bölmesinde mında bizden indi kurmavşiler özünün hobbilerin barlıqa kitereler haminde uzakların tabalar, nindi eybirler bilen alar kızıksınam iken deyip haminde mında terli terli mındı gameller, padelkalar işleyibiz. Hem de alar özlerinin, kongullerin şunun bilen de beytiğin naşar fikirlerden yarağaytalar hobbi ol. Bik faydalı eber, çünkü kubisi depresif halde münda kilovçilere de var ayı alar. Nerse için yaşayayım, nige yaşayayım deyip tege. Yol tırmış maksatında yoğaltalar, şolay bit kaydan içek yaşarga deyip. Biz alarga din yağından hem de münamındı kızıqşa dersler aşağı alarga indi yanadan yaşau temin kiri kaytarga tırışabız. Lezzetini bir
Эферин. Мында біздің терле матур сүрәтләр біздің бу Имран. Ул біздің мәркәзгә килеп Куранны ятлады һәм инде монда язылган урысча, я не зрячая вышел Коран, бу инде менә бу нашар күрүче һәм күрмәүчеләр кардәшләрнең проблемаларына гади халыкта менә бу аларның проблемаларына төшенер өчен менә бу плакатларны без Казанның ортасында илгән идек. Менә сез аларны төшереп алыгыз әле, рәхим итеп. Менә туганнар, карагыз әле, монда безнең кичкенә ифтар залы, безнең Рамазан ае буенча, әйтүем буенча 1500 кеше ашатып килдек айда өрендә, һәм инде 1100 ул ланчбокслар булса, ланчбокларны тараттык. Һәм инде шуңардан тыш, менә бундый матур өстәлләр оештырдык, бу өстәлләргә инде безнең бу залга 40 кеше сыя, һәм инде шулай ук шатерда шунда 200 кеше һәр көн сайын ауыз ача, менә мондый матур стәлләрдә, менә мондый матур ризыклар белән. Һәм инде менә әйтүем буенча күрсәтеп китергә теләгән безнең ланчбокслар. Бу ланчбоксларны без 1100 не бер һәр көн сайын бастырабыз. Монда үзенең ичендә пловы да бар, менә карасак салатлары да бар. Менә буларны инде матур итеп таратабыз. Роберт, сиңа күчтәнәч. Оператор белән бүлешергә онытмайрамы? Мәҗбүри. Әлбәттә, Роберт абый, безнең мәчет турында һәм инде безнең тернәкләндерү үзәге турында сәгатьләр буе сөйләрлек шулай бит. Килешәм. Монда бик күп кешеләр дә бар. Һәр кешеләр өчен аерым бер тапшыру төшерсәк тә ни зыян итмәс шулай бит. Һәм инде бу, дип әйткәндә, бүгенге чыгарыш, бүгенге тапшыру ул дип әйткәндә безнең гомумән мәчет белән таныш булмаган кешеләрне бераз ярдәм фонды белән һәм ярдәм мәчете белән таныштырып алыр өчен генә дип әйтерлек, шулай. Әйе, әйе, килешә. Һәм инде иншалла киләчәктә китеп калыгыз, безнең яңадан тулайым бер выпусклар, чыгышлар булыр дип ышанып калабыз. Роберт абыйның ниләренә дип әйтик инде, аның иҗатына, аның дип әйтик инде тырышлыкларын игътибарсыз калдырмагыз, язылыгыз һәм инде рәхим итеп менә бу тоткан уразаларны Аллаһ Таала кабул итер дип дуа кылырга онытмагыз һәм инде изгеле гамәлләрегезне Рамазан аенда гына түгел, Рамазан ахыры, Рамазан айы ахырыннан соң да, Рамазан айы тәмамлангач та шулай ук изге гамәлләр кылырга тырышыгыз. Ә без фонд ярдәм һәм ярдәм мәчете изге гамәлләрдә сезгә булышыр иншалла. Иншалла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бик зур рәхмәт сезгә. Чаклашып алсак та начар түгел. Рәхмәт. Искиткеч булды.